Hayırlı gün, Akşarlar gazetesini yaratып оқучыларыбыз. Тизден әниләр бәйрәме. Шул уңайдан без Казан халкын сораштырырга булдык. Киттек. Әниләр көне менә сезнең өчен нинди бәйрәм ул? Зур бәйрәм инде моторым. Менә нинди бүләкләр көтәсез? Нәрсә китерсәләр шуңа риза инде. Төрлечә була инде моторым. Кыз зуррак подарок бирә инде, малайлар әзрәк. Сезнең өчен нинди бәйрәм ул әниләр көне? Әйбәт бәйрәм. Үзегезнең әниегез исән вакытта бүләкләр бирә идегезме? Әнигә. Нәрсәләр бүләк итәдер игез әниегезгә? Конфет какабыса. Әниләр көне безнең балаларыбыз исән сау булуы бәйрәме. Аларның күңелләре тыныч, эшләрендә тыныч, тормышлары тыныч, балалары сау сәламәт булу. Әниләр көнне нинди бүләкләр көтәсез менә? Нинди бүләкләр бүләк итәрләр микән? Нинди бүләкләр? Сертификат на массаж. Иң яхшы бүләге. Әниләр көне булганда мин обычно итеп торып барам. Бүләк артына обязательно яраткан чәчәкләрен, ак роза һәм яраткан шоколад. Безгә инде әниләргә нинди дә бүләк булса да, без инде балалардан инде көтмибез шундый зур бүләкләр. Үзләре килсәләр, бер коробка конфет алып килсәләр, бер чәчәк, шуның белән җиткән. Ничә яшьтә әни булуны сез идеаль дип шутлыйсыз? Моторым 22-23ләрдә дип уйлыйм инде. Үзем шулай булган идем, белмим, аннан да яшьрәк булырга кирәк була. Мен уйлыйм, 25 яшькә обязательно әни булырга кирәк кызларга. Алар инде энергияларын уже балаларга уже бирә алалар. Армиялар. Главное армаска. Монда карарга кирәк инде кешенең үзенең ничек кайчан әни буласы килә. 25-27 яшь бирер идем. Үзегез өйләнмәгәндер әле? Юк әле 21 яшь. Яшь әле. Ну, белмим инде. Алла Тәгалә үзе белә ул. Когда мама готова, женщина готова стать мамой, вот это самое оптимальное. Акшара газетасын укыйсызмы? Юк. Менә сезгә яңа санны бүләк итәбез. Рәхмәт. Исемегез кем була сезнең? Исемегез? Менә Акшарлар газетасын укыганыгыз бармы? Бар. Сезгә яңа санны бүләк итәбез. Рәхмәт бик зур. Менә Акшарлар газетасын күргәнегез бармы? Бәләкәй чакта күргәне бар. Менә бүләк итәбез әле сезгә. Я әниегезгә кайтырсыз. Акшарларның 45-нче саны дөнья күрде. Укып өлгердегезме әле? Бүгеннән Акшарлар газетасын сез менә шушындый аппаратлардан ала аласыз. Казанның 6 нуктасында бар.